Башкортстанның Балташ районында Мишер тарихи мәдәни үзәге ачылды. Күршеләрнең максаты нидән гыйбарәт? Халык санын исәпкә алганда өстәмә каршылыклар тудырмасмы? Эфирда таяну нуктасы тапшыру, студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда тимәләр бар, каршы килсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Безнең белән элемтәдә әле Мордовиядан Ирек Биккинин да булачак, сезне сәламлибез һәм соңрак сезнең белән элемтәгә шулай ук чыгырбыз. Илнар, менә бу вакыйганы син нәрсә белән бәйлисең? Ни өчен һәр вакыт ниндидер яңалыклар чыгып тора, шул ук татар милләтен төрле яклап карау бара дип саныйсың? Беренчедән, минем өчен бу яңалык түгел, чөнки 2019 елның башында ук әле андый мәгълүмат чыккан иде. Мишәрләрне Башкортстанда хөкүмәт айырыр өчен аларга аерым оешма төзеп, аерым халык эшләргә дип шундый максат куйган дип ишеткән. Мин аны Эхо Москвы Уфа дигән радиостанциядә әйтеп куйдым. Менә апрельдә 19 елның. Аның төп идеяның башлап җибәрүчесе ул Илгиз Солтанмуратов, ул вакытта Башкортстанның Дуслык йортының директоры иде. Аны инде менә Аллага шөкер bir ярты ел элегрәк эштән чыгара алдык. Безнең менә җәмәгатьчелекнең эше аркасында. Ләкин бу идея тормышка ашырылды. Аннары 20 елда бу үзәк ачыла дигән хәбәр чыкты. Беренчедән Башкорт үзәге Туймазы районында менә татарлар яшәгән, икенчедән менә бу Балташ районында Мишәр үзәге. Анасын инде яз көне менә сезнең студияда да сөйләшкән идек. Мишәр Башкортстаны дигән китапта чыкты. Әлбәттә, менә шул сәясәтнең бу дәвамы. Җанисәп алдыннан алар инде татарларны шул төньяк көнбатыш башкорт дип кенә бүлгәләргә түгел, тагын Мишәрен дә бүлгәләргә максат куйганнар. Мин ул вакыттагы аларның пропагандаларын тикшереп барам. Алар нәрсә дип әйтәләр? Менә бу пропагандистлар Мишәрләр беренчедән аерым халык, аларның аерым телләре бар дип сөйлиләр. Менә шул башкорт филологлары, пропагандистлары. Икенчедән алар әйтәләр, Мишәрләр алар, әйтәләр, татарлар ул теге, ничек дип әйтәм, Саудия белән шөгыльләнгән сатлык халык, менә Мишәрләр безнең кебек башкорт кыман шундый кыю, гаскәр булган халык, без алар белән бергә көрәшкәнбез, бергә Россия империясына хезмәт иткәнбез дип шундый пропаганда алып баралар. Менә шуның өчен инде бу нини төзегәннәр. Мин нәрсәгә игътибар итер идем, иң кызыгы минем өчен, мине нәрсә куандырды. Бу ачуда әлбәттә мәдәният министры катнашты, анда калганнан да күренекле түрәләр. Алар инде аерым Мишәр халкы турында сөйләде, но халык булмады анда. Халык дип әйтү бәлки бу очракта дөрес түгелдер. Рифат әфәнде, тапшыруларның берсендә шулай ук менә сез дә әйттегез һәм башка мәсәлән инде төбәкләрдән килгән татарлар әйтте. Без әле үзебезнең Мишәр булуыбызны Казанга килгәч кенә белдек дип әйттеләр. Бу фикер менә берничә тапкыр безнең тапшыру барышында да яңгырады. Ни өчен менә шулай итеп, менә милләт ара шундыйрак вакыйгалар була икән? Ни өчен шулай Мишәрләрне аерым бүлеп карарга тырышалар икән? Әлбәттә, бу милләт ара мәсьәлә түгел инде, бу татарның үз эчендәге мәсьәлә бит. Мин уйлыйм, бу мәсьәләдән бернинди перспективасы юк. Бу ясалмай бер кышытмаган җирне кашу гына. Бәлки ниндидер максат бардыр инде, юк түгелдер бит. Әмма ләкин Мишәрләр бер вакытта да үзләрен аерым халык итеп хис итмәделәр. Менә мин бит аны кабатлап әйтәм, мин Түбән Новгород өлкәсенең Нижгар ягында, Нижгар төбәгендә туып үстем. Без үзебезнең кабатлап әйтәм Мишәр икәнлегебезне Казанга килгәч, безгә төртеп күрсәткәч кенә беләбез. Мишәр дигән сүзне без бер вакытта да кулланмыйбыз хәтта. Безнең бит районда заманында 1929 елда татар районы дип аталган. Без татарча китаплар укыйбыз, татар радиосын тыңлыйбыз, татар мәктәпләре бездә эшләде, татар газетасы чыкты. Һәм минем инануымча Мишәрдән дә татаррак татарны табу мөмкин түгел. Ул бит татарны кешенең милләте үзенең ничек хис итә шуның белән билгеләнә. Һәм тамырларга да бәйле. Тамырларга бәйле. Мин уйлыйм, бу җанисәп вакытында да бу ниндидер бер тәэсир ясамас. Бер нинди дә монда әлбәттә ниндидер максат булган чиракта да, мин кабатлап әйтәм, аның бер нинди перспективасы юк. Безнең Мишәрләребез кая гына яшәсеннәр, Нижгардамы, Чувашстандамы, Башкортстандамы, алар һәр вакытта үзләрен менә шул бөек татар халкының бер зур, матур өлеше дип хис иттеләр, итәчәкләр дә дип уйлыйм. Монда бәлки грамотлык ягыннан да әле аңлатырга кирәктер. Менә Ирек әфәнде, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Шуннан да ачыклык кертик әле. Менә халык дип әйтик, милләт төшенчәсе, этник төркемнәр, субэтник төркемнәр нәрсәсе белән аерыла алар һәм ни өчен бу очракта менә бу төшенчәләрне бутыйлар икән һәм бутарга тырышалар, иң мөһиме? Бутарга тырышалар, аңлыйбыз ник.
Çünkü alarga hazırki o kişilerinin can iseben alganda Mişer degen Tatarlarını ayar alsalar gumumen İdel Ural Tatarlarından alarga niçektir kümellerek mi bulur bilmeyim. Nindidir fayda var diye bu iltirganlardır. Ama bizni Mişer deyip ettiler, Rifat Bigdiriz etti. Biz Kazanga kilgeçkine bile bizning Mişerlikni. Bizning çıgışımız da Tatar çıgışımız. Nindi de Mişer degen halk ayrım bulmagan. Hem bulsa da belki o günler bilen ikinci gasırda kilgen bir kabile var, Mişera diye. Belki şular bulgandır. Şular, minin fikrim şu, alar terki kabile bulgan, günler bilen kili oturganlar anda, aka yanına, hazırki Kasimovlar tiresine. Şundan niçiktir, hazır şunu küpertip bizge körseteler, siz Mişerler deyip. Biz Sovetnik Türkimde tegil, biz Tatarlar. Elbette ayırabız iki zor bölümge Kazan Tatarları deyip, hem Mişer Tatarları deyip, hem Taga Sibir Tatarlarımız da var hem de. Estihan Tatarlarında ayrıçılar var. Ama ayrıla başlasak, biz Mişerler gene, bizden gene çıkıldavçılar da var, çıkıldavçılar da var. 15 seylem Mişerlerde, 4 seylem çıkıldavçı, 10 beri çıkıldavçılar. Kazan Tatarlarının 30'dan artık seylemleri var. Bunda bölün de bölün. Bir dürüst fikir, mıdaşından da hazır her birsin, şuluk her bir herif eğitilişi boyunca buraya başlasa, mıda bütünley boşlar butalarga mümkün. Haydar Efendi, siz üzügüzünü kim deyip diyorsunuz? Bizning men 17 yaşındagina bildim özümning Mişer ekenimni. Bizning avul, Urmay avulu anda tüzücüler, alar bütün Tatarstanda, türlü avullarda tüzüp çürüyorlar. Buna bizning Kazan tiresine kilerge doğru kildi. Hüccat siz Mişerler bildir. Minetemeten sonra minetemete nindi kalı Mişerler. Min tel boyunca değil, nindidir öngeni boyunca. Andan anlatıp birdim minayetey. Şılay değil. Ona biz üzümüzde tuğandan birli, üzümüzde Tatar itip bilebiz. Çuvaşların da bizden yaşayıcılar bizge tutardılar, tuturalar neydiler. Birkaçan da Mişer degenlerini işitken çok minalar bilmirler dani. Biz üzümüz tuğandan birli. Endi min 60 yaş Tatar tilinden ayırgan, Tatar milletinden ayırgan yok bizden. Ayrılmamız da biz. Allah tilese. Sultan, sen de nindirek tarih deyip eytik, sen üzün mına şulay yok Mişer ekenini koyşanarak bildin. Munda bütünümüzde bir yıl bilen kelgen biz ahırsı. Men özüm tege Samar ülkesinden Kamışlı rayonundan. Kişilerge işragansız boğaysınız. Men okura kirgeşin, munda Kazanda KGU-ga kirgenim. 2000 yılda bizning gruppada bir-iki kişigina tutasha ishlashadiri, ham alarda avuldan kelgan yigitlar, Qozon yigitlari birda tutasha ishlashmaydilar. Ham men bilan ishlasha boshlagach, ular aytadilar, "Sen qo'yansың bunday degani, Tatarcha ishlashib beri turgan yigit kelding" deb. Men aytam, Qamishli rayonidan. Ular aytadilar, "U tege Cherimshan yoqlarida Mişerlar yashab turgan rayonimi" deb. Men aytam, "Yo'q, biz tege Tatarlar men Qamishli rayonining tarixidan bilan, anda Bashqurtlar da, Tatarlar da ham Uruslar şol rayonno şolunda orunga kelip yaşay başlaganlarını bilemen. Lakin biz beleke şıqtan okuskanda Tatar tilinde yaşabız dibinde üstek anarsımında kelgeç qaysı bir sözlerini biz aytabız. Men barga kiledim deybiz. Mene şol kilini aytalar indi siz Mişerler deb. Qaysı bir ndir sözler var. Menim fikrim boyunca o biz bütünümüzde bir bizning tuğuşubuz bir bizning milletibizning. Lakin endi türlü regionlarda türlü xalq bilan yaşab, qaysı bir sözlerini bizga kiritganbizdir edi, endi şulay qo'llanib bizni chiqashtiralardir. Menim ko'nglimda ham bugungi kunga mana yashaymiz. Biz Tatarlar ekan bilam, ham anglayım. Şuna ko'ra разделяй власть prinsipi bizga kerakmi? Biz dinimizda da, milletibizda da bir-birimizga bir-birimizga yaqinlashishga tegish, bir-birimizdan ketirga tegish tugul. Ham endi shulay bizning milletibizda, bizning dinimizda kuchli bo'lur, alga to'g'ri bor deb o'ylayman. Mында biz endi kitap chiqarganda xatirlaysan, o'yinlar сөйләшә башлаган идек инде, шулык тарихи турында, Mişerler tushunchasi qo'yan
һәм кайчан барлыкка килү турында да. Ни өчен менә вакытны бала аңлашыла инде ни өчен икән сәбәпләрен беләдер. Барысы да яңадан менә калкып чыга. Ни өчен тарихны һаман һәркем үзенчә ничектер булгый башлый дип әйтикме бу очракта. Бу шулай вакытлы күренешме? Һәм аннары тынычланачакмы? Әллә аннары барыбер моңа кайтып яңадан кабатланып, менә шундый вакыйгаларны, шундый татарларның бүленешен дип әйтик, без һәрвакыт күреп торачакбызмы? Ничек булыр? Минемчә, Башкортстанда әлбәттә күрәчәкбез, чөнки бу сәясәт минемчә дәвам итер. Әлбәттә, алар инде җанисәп алдыннан алар активлаша, күбрәк ныграк эшли башлый, ләкин ул җанисәптән соң туктамый, чөнки мәсәлән, шул ук Төньяк Көнбатыш башкорт дип әйткән вакытта аларга бит инде аерым тел төзибез дип теге уку пособияларын эшләделәр. Шулай ук буларга да мишәрләргә дә бөтен дөнья башкорт корылтайы шулай ук төзеде, шундый пособияларны алар тәкъдим дә иттеләр. Менә без мишәрләргә аерым аларның телләре буенча ярдәм итәбез, шулай теге мәктәп өчен әйбер әзерлибез дип, шуңа күрә минемчә ул дәвам итәчәк. Аларның әлбәттә Башкортстанда татар факторын кәметер өчен иң мөһиме шул. Икенчедән, бу инде теге ничек дип әйтәйем, ул теге ниндер эчтәлекле әйбер әйбит, татарга ниндер зыян китерү. Чөнки ул кешеләр күбесе татарга көнләшә, татарның көчлегенә, татарның байлыгына, татарның алга китүенә, шуңа күрә дә аларга көн сайын ниндидер зыян китерсәң, шунсыз аларның көннәре үтмәй, көн теге юкка чыккан кебек була, татарга зыян китермәсәң. Мин ул кешеләрне бик якыннан беләм, мин теге булай гына абстракт кына әйтмәйм, аларның ул күпчеләрнең кешеләрнең шәхси беләм. Чөнки үзем Башкортстанда, Башкорт дәүләт университетында укыганда, тарих факультетында алар белән күбесе белән күрешкән, аралашкан да бар иде. Менә хәзер инде ачыктан-ачык миңа аларның сәясәтләре күренә. Менә бу сәясәт үзгәрмәсме, ничек уйлыйсың? Минемчә үзгәрмичәк ул төпле үзгәрмичәк. Әлбәттә алар аны күп теге бик күрсәтмәскә мөмкиннәр мондай теге актив СМИ аша, но ул дәвам итә, чөнки аңлагыз, бу мишәр үзәге ачылган, ул бит дәүләт структурасы, ул бит оешма, иҗтимагый оешма төзелмәгән. Дәүләт структурасына кергәч, аның ел сайын финансы булачак, аның ел сайын акча биреләчәк, ел сайын ниндидер эш алып барырга тиеш булачак. Аны булай гына япмыйлар. Менә татарлар үзләрен мишәр дип язырмы, юкмы? Моны турында без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы, реклама киткәнче менә шул ук Башкортстандагы әлеге мишәр үзәге турында сөйләшә башлаган идек. Ирек әфәнде, яңадан сезгә мөрәҗәгать итәбез. Менә бу вакыйгалар чыннан да сездә ниндирәк тәэсирләр уятты? Мондый үзәкләр булдыру, китаплар махсус чыгару, аннары тарихны ничектер үзләренчә язу, шулай ук татар урынына да ниндер көнбатыш диалекты дигән төшенчәләрне кертү, ул нәрсәләргә бәйле һәм сез ничек кабул итәсез мондый яңалыкларны? Bizden yaklarda Tatarlar bu нәрсә турында практически ишетмиләрде. Кем интернетта татар теркемнәрендә ничектер катнаша, алар гына нәрсәдер ишетә. Бала бит мондагы телевидение, мондагы газеталар бөтенләй бу мәсьәләгә берничек тә кагылмыйлар. Безне күрше халыкларыбыз, вот алсагыз безнең мишәр татарларының формалашкан җирен, территорияны 13-14 гасырда формалашканбыз дип санала. Бездә күрше халыклар берсе дә безне качанда мишәр дип белмиләр. Аларга аңлатырга тырышсаң да, аңлату авыр. Алар безне тик татар дип кенә белә. Урысы да, мукшысы да, чувашы да, башкалары анда шокшы, мокшы, эрзялар. Алар безне татар дип кенә белә. Сезнең аңлашылайы, сорауны башка төрлерәк итеп бирәм сезгә. Менә әгәр дә сездә мондый вакыйгалар булса дип әйтик инде. Шулай ук сездә менә шул мишәрләр үзәге ачтылар ди инде. Яисә анда төрле тарихи китапларны булдыралар. Менә сезнең мөнәсәбәт ничек булыр һәм ниндирәк хәрәкәтләр башланыр иде? Мондый хәлләр аз гына башланмый калган иде 90-нчы еллар башында. Мин ул вакытта мондагы Мордовиядагы татарларның якташлар дигән җәмгыятенең башчысы идем. Һәм миңа шундый кешеләр берничә кат килделәр. Әйдәгез башлыйбыз шундый эш. Без сез мишәрләр, сез Казаннан аерым дип, без сезгә ярдәм итәбез, мәкаләләрегезне чыгарабыз, акча бирәбез дип. Мин аларны бер артлатчыват иттем. Берсе Мәскәүдән иде, берсе прям безнең ул мәрхүм инде татар кешесе, безнең Белый дом дип әйтәләр инде, Меркушкинның ярдәмчесе иде. Bu нәрсәләргә без хаты әттек, юк, бөтен татар. Без акылдан язмаган, тик үзе безне мишәр дип әйтик. Ул Башкортстан ягында рәнгәннәр андагы мишәр татарлары, читтән үзләрен гел мишәр дип әйтәләр. Алар инде кабул иткән бу исемне. Мишәр дип. Безнең өчен ниндидер ул, инде оскорбление да түгел. Әмма безнең исем түгел.
Demek siz indi tamarından çapkansızdır Rifat Efendi. Mine şundan da ni üçün tatar degen düşünceni inçiktir ikinci planga koşurup her vakit nedir yeni olumlar izliler iken. Bu uçuraktan akmine mişer etip hem siz şanasız mı koy bir kişiler şundan da üzlerin şulu koluksan isepke olganda tatar deyip tügel mişer deyip yazılarına. Bu bulgan takdirde de nindidir ciddi san bulmaz. Çünkü min kabatlap aytam bizning mişerler hatta ki üzlerin mişer deyip kökrep kakanda da bir nerse aytırlar. Mişerler Tatar'ın koymağı diler ebit. Mişer Tatar'ı saznakım kaçıstı diler. Kulesin mi? Onlar bir üzlerin mişerlerinin Tatarların en kışlı Tatar deyip üzerine kesitler. Hem min absolut işte köngülüm tanış. Mesela min tuğan yağımda bile manda birinde hareket yok. Mişer deyip yazılı turunda tügül. Gümen nindidir mişer diyen düşünceni Kıpır turunda birinde hareket yok. Bizde elbette milli medeni uyuşmalar var. Tatar Kongresi var. Tatar Milli Medeni Avtonomiyası var. Küpten tuğultağın bir uyuşma tüzüldü. Tatar Milli Medeni Üzeği tüzüldü. Min kabatlap aytam, min özümden yoktaşlarımla bir yokşu bilem. Mesela bizden tübekte andi uy da yok hatta. Ansı sizin yakta, Boşkırstan'da bir Tatarlar Kuba yiyilmez. Min İrik abayının bir sözü bilen kilişmeseydim, olay temine Başkırstan'da anda kişiler vardı. Min tuğrısınca Başkırstan kişisi bularak aytam, bizde mişerli gümümen yok. Olmana aytarlar, evet, bütün regiondan kilgenler, anda Nijgarlar, anda Penzalar aytar, Kozan'a kileş özü mişer iken bildi bizdik deyip. Bizde gümümen Başkırstan'dağı biz mişer Tatar deyip atağanları da, evet, alarına şul Penza yaklarına, Mordov yaklarına köşkenler 18. asırda. O bizde bir nindi ayırma yok. Biz şuluk urta Tatar diyalektine söylüyoruz. Bizden bir nindi çıpıldau da, sıkıldau da yok. Onda tili bizde evet. Bizden bir nindi ayırma yok. Hem bizden bilmeydirik. Min özüm tübek öğrenüşü tarihçilerin kitaplarını aşkına özümnün etiyimnim yaklap alar şul tavlı yağından kelgenleri ekanını bilip kaldım. Bizde onun turunda söyleşu mişerlik ne yok. Mana şuluk uzak tüzülgen vakitte aytıp turam, ul birden bir kişini şoy taptılar. Bu kişi özünün nindir ambitsiyası bulgan, ana akşası, akşay bir kirek bulgandır indi, evet, akşay için satılırga hazır bulgan arkasında bu uzakını ul jitekleyen. Anın ko kişiler yok, min toğan biraz aytam. Anın aşılığını qarağız, anda fotoğrafya, anda 8 kişi. Bütünüsü de bunlardan başka, bu kişiden başka ya Başkırtlar, ya Tetişli rayonundan kitirilgen Udmurt uyuşmanın jitekçisi. Все, bütün anda yerli bir kişi de yok. Hem bulmayacakta. No alar onu administratif resurs aşa yana halk tüzürge tırışacaklar. Min sizge turdan tur aytam. Hem meselen tirenrek karar gerektir. Mesela aytdınız, eleni zor bulmaz deyip. Lakin türlü yaklap olimlar kullanırlarken hele bir milli uzan degan düşünce de var. Sultan sen neçe görüyorsun? Bu yaktan ayttılar diyeken indi mine şulay mişerler var deyip, tarihi yaktan nindidir maglumat jitkirdiler diye. Onlara başka meselen maglumat çarasın, yeyse sosyal şilterini açtın diye. Mında uzak açıla degen. Her yaklap mine şulay ekr neçiktir uzanını formalaştırıp kişi uzun şundan da qarale min belki şundan da Tatar tugul degenrek fikir tumayım iken kişilerden neçe görüyorsun? Min mına özümнің гомеримнән генә әйтәм, минем иптәшләр бар. Менә берсе АКШта яши, Америкага китте. Монда күп нәрсә эшләгән, ул теге эшмәкәр. Анарсын минем хатыным да әтисенең ягыннан, ул менә Дыржына якларыннан, аларның да каннарында менә мишәр каны бар дигән хатыным. Монда теге ике якка бүленә дип уйлыйм. Бер ягы теге политик ягы. Кемгәдер ниндидер, белмим, эшләргә кирәктер, мөмкин менә достым әйтмешли, ниләре бардыр, амбициялары бардыр, ниндидер теге финансовый цели. Менә халык ягыннан уйласаң, андый инде менә хәл булгач тарихта, андый татарларның менә белмим, диалекты ниндидер шундый теге халык ішінде тағын бір теге ойышма булгач, аны білергә кирәк, аны мен ойлыйм, аны хөрмәт итәргә кирәк, аны теге менә татарларның тарихын өйрәнгәндә, ул өлешен өйрәнергә кирәк, ләкин теге үзебезне бүләр өчен түгел, бер-беребездән белер өчен генә. Һәм хөрмәт итер өчен генә. Ләкин без тарихны белгәндә, без алга таба ничектер теге әйтәләр бит инде, увереннее шагаем. Алга таба да җиңелрәк барырга. Шуңа күрә тарихны белергә кирәк. Ә менә теге үзебезне бер якка, берсләр бер якка тартырга, берсләр бер якка үзләрен шулай тартып яшасак, анарсын инде бернинди дә теге нәтиҗәгә килмәй бу әйбер. Һәм килешү дә булмаячак. Бу очракта Татар үзаңы дип әйтте, Хайдар әфәнде, син шугыз, мишәр үзаңы дигән төшенчә бармы?
Bilmem Мишер үзаңы дигән төшенчә юктыр. Моны мин сезне тыңлап торам да, безнең ниялныннан, шул халык саны алыныннан, үткән халык саны алыр алыныннан күп булгырлар килеп чыктылар. Алар үзләрен үзләре переписта булгырды үзләрен неттеләр. Алар зур кешеләр, зур должен занимать итүчеләр белән мин аларны. Моны бу тоже переписалыннан бер ниндидер хәрәкәт дип уйлыйм мин аны. Минем бабай сугышта сугышкан. Ну, ничәгә тәйде. Улымдыр, миндер сугыштадыр. Ни белән әтәләйдемдер. Җирәгем белән әтәләйдемдер. Мин татар идимдер. Телем белән генә ләпелдәтмәйдемдер. Но җирәк белән әтәйдем, мин татар идимдер. Ну, безнең шул татарлык каннан яшьтән каныбыз белән кергән ул. Без татар дип. Безгә мишәр дип, ну, мишәрчә сөйлибез. Мишәрчә сөйлибез дигәнне ник монда әле менә шушы үзәкнең этик төп максатларының берсе телне саклау. Безнең тел бер түгелме, Рифат? Бер. Ну, бу бит инде яңак түгел, татар теле төрле бик үзенчәлекле теле бит. Ләкин ул татар теле булудан аерылмый бит. Һичшиксез. Әлбәттә, шул ук Нижгар татарларының телендә дә үзенчәлекләре бар. Әмма ләкин мин кабатлап әйтәм, шул ук Нижгар татарлары үзләренең мишәр диалектында сөйләшкәндә дә, алар бер вакытта да уйламыйлар, без мишәр диалектында сөйләшәбез дип. Аларның бу җирле тарихтан килгән җирле үзенчәлекләре. Шул гына. Бер вакытта да мин 100 тапкыр кабатлап әйтәм, мишәр дигән сүз бездә бөтенләй юк иде. Бөтенләй без аны кулланмыйбыз, файдаланмыйбыз, һәм ишетмибез дә без аны. Һәм Илнар, син әйтеп Минем кабатларым беренче фикерем бар. Беренчедән мин безне эшләргә тиешбез. Минем менә шундый фикерем бар. Әлегелектән безгә гомумән официаль рәвештә сөйләшкәндә мишәр дигән сүздән антырга кирәк татарларга. Нигә? Чөнки без мишәр дип куллансак, бер-беребезне мишәр дип атасак, ягъни татар мишәр татары дип атасак мөмкин. Но мишәр дип әйтергә ярамый, чөнки без менә бу сәясәткә бирешәбез. Беренчедән, икенчедән, кай вакытлар менә бу пропаганда алып барганда алар ничек әйттеләр? Менә мишәрләрне сезне Казан татарлары кимсеткән, сезнең телегезне хөрмәт итмәгән, ләкин мин беләм, менә әлеге безнең әдәби татар теле оешкан вакытта, ана менә шул таулы як әйтәйек инде, мишәр яклары дип әйтсәк, татар мишәр якларыннан килгән филологлар һәм Казан арты филологлары икесе бергә бәхәсләшеп, менә безнең әдәби телне оештырдылар. Шуңа күрә хәзерге татар әдәби телдә менә шул таулы мишәр яшәгән яктагы килгән сүзләр дә хәтсез. Мәсәлән, менә күбрәк бездә бит инде әдәби телдә күсәк дип әйтәләр, ләкин минем Башкортстан ягында мин ишеткән идем, мишәр якларында да комак диләр. Ягъни бу ике сүз дә әйбит ул әдәби телгә кергән. Шуңа күрә кемдер монда кимсетелгән, ниндидер татар төркемен без хөрмәт итмәгәнбез, ул вакытта менә бу пропагандага бирешергә ярамый. Шуңа күрә гомумән әйтәм, мишәр дигән сүздән әйдәгез онытайык, әйтәсебез килсә, мишәр татары дип әйтергә кирәк. Чыннан да шулай һәм сүзләргә карата, бу бит инде хәтта регионнар түгел, Татарстанның да кайсыдыр районнарына барсаң, һәр төшенчәне башка төрле итеп әйтәләр. Хәтта кайбер районнарда әле икешәр төрле синонимы да бар. Мәсәлән, шул Казан татарлары, Казан орты татарлары белмәгән, инде ерактараганда нидер Көнбатыш, Көньяк регионнарда, районнарда дөресрәге бу очракта инде төшенчәләрне бөтенләй башкача әйтәләр. Ирек әфәнде, менә әгәр дә күпмедер дәрәҗәдә нәтиҗә ясап әйтсәк, сез ничек күрәсез, менә бу мәсьәлә кайчан да булса тынычланачакмы, әллә барыбер ул иртәме-соңмы куерып, менә шушы бәлки халык санын исәпкә алганда барыбер күтәреләчәкме? Бу нәрсәләр бетәчәк. Чөнки без күрәбез теге Кремльнең инде нәрсәгә тартылалар. Ничек алар милли республикаларны бетерергә җыеналар дип, шул нәрсәләр күренә безгә. Һәм Башкорт республикасында бетерсәләр, кушсалар инде булса областька, күршедәге областька, мишәре дә кирәкмәс, башкорты да кирәкмәс. Һәм шуның белән бу мәсьәлә туктар да дип уйлыйм. Сез бигрәк киң даирәләргә чыктыгыз бу очракта, артык еракка дип әйтик, нәтиҗә ясап әйтсәк, Солтан, менә милләтне бүлеп, аерырга тырышмауда, синеңчә нәрсә таян нуктасы булып тора? Мин уйлыйм, менә теге тел үзенчәлекләре бар, мишәр диалекты диләр, менә Казан татарлары диалекты диләр. Мин уйлыйм, менә шул тарих ягыннан ул ничектер беленеп бетер дә инде, теге ничектер чисталыкка килер дә инде. Аннарсын менә шушы тегендә монда тартулар, теге татарлар, мишәрләр, без бит төрле милләт түгел. Ул бит 100% беленә. Шуңа күрә инде шундый ныктага килеп җитсәк, дип уйлыйм, әйбәт нәтиҗәгә килербез дип уйлыйм.
Дөрестән дә бу хакта онытмасыннар иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.